Hadi öydüm numerini aldılar, onda sotuvı yok bitindi. Kesken bir zaman zvanok. Звонит итәләр Йосипов вәкил әлеге филармониянең директоры. Сен вообще в аптраке. Әйе, әллә нимә һөйләнерләр ул гөлләр ниндәй бәхетеңә юл салабыз икән дип аптырап беттем дә инде. Шуңа әйтәм, ой, әсәй шулайрак хәл булгайны. Короче, теге Вәкил Йосипов трубканы биргән Габдулла Габдрахманович мәрхүмгә, Гыйләшевка, который набирал весь наш курс. Иртәгә генә тиз генә билет алдым да, утырып киттем дә, шунда барып бастып киттем дә булсын. Вообще хәзер нык аптырайм үземә. Нимә уйлагандыр, мин вообще-то врач булырга йөрим. Them have to come in and step cross and step side. Music and the things them are coming inside. It's a beautiful